Альберт Валюлинді яратам мен. Ол менің үшін секс символ. Бұл, кстати, шалқан бет. Таныш болды ғой шалқан. Әлі, әнсі, үшінші стезия кетемін. Ады ауылға, шәһәр малайы ауылға күшті. Рубин ойнаушылары білән шул Даку 5,5 миллионов евро деп білем менә мин. Ну, ойына где-то 600 мың китә. Мөхтәрәм ватандашлар, на лед приглашается стартовый состав команды Паласком. Воротада Шеньки Улгана шайбаны күрә. Марат Салахов. Номер -1,5 на левом, астигматизм на правом. В нападении ике кат әти булган, ипотекаға йорт алган, күп бензин ашый торган Мерседес Тайри, Рамиль Закиров. Номер картаға беркетелгән. Сәлам дуслар, башлыйбыз. Бұл бит теге звездный состав түгелмесең бу? Кайчан безнең шулай башлаганыбыз бар иде, а? Менә бүген. Чөнки бездә бүген махсус кунак. Ничек монда бит инде сине дә ничектер мотор итеп объявлять керек. Дуслар, таныш булыгыз, Наил Салахов. Пока без шулай гына умеем. Сәлам егетләр. Акбарс КВН командасының димәкче. Акбарс хоккей клубының тавышы. Дикторы, тавышы, дикторы һәм жаны дисәң дә буладыр инде. Әйме? Күп кеше аны менә шул тавышыннан танып белә торгандыр. Һәм шулай ук нинди командада уйнады әле ул КВН? Шын егетләр КВН командасында уйнаган. Саба. Гомумән әйткәндә, иҗат өлкәсендә бик кайнап йөри торган, иҗат өлкәсендә дә ерак түгел, теге менә бит спортта да, монда да, тегендә дә өлгерә торган кеше Наил Салахов. Башлыйбыз. Башлыйбыз. Подкаст шәп булырга тиеш. Мин дә шулай уйлыйм. Янымда Салахов. Мин уртага утырас калган. калган. Без авыйлар түгел. Уртага утырас калган мен. Янымда Закиров. Көнең бүген ничек башланды синең вообще? Син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин иртәгә 5-тә кайттым. Өфә шәһәреннән. Зур концерт иде анда. Сен анда нишләдең? Җырладың шул? Юк. Мин сездер шикелле түгел, Рамил. Мин сездер шикелләрне оештыра торган кеше. Мен концерттың администраторы, ничек дип әйтим, закулисный червь. Ярыймы, суалчан. Кулис артындагы суалчан. Әмма дә ләкин зур суалчан. Бик нык. Теге каты тавышы белән минералку. Принесите. Вы почему не на сцене? Артист хочет минералку. Примерно шулайрак үтә. Әйбәт. Ну синең тавышың белән була, теге шундый командный тавышың прям любой кешегә, миңа кажется, эш кушырга буладыр шундый тавыш белән, әйме? Теге автоматически подчиняешься. Кроме Салават Закич. Ну, ансы да. Салават Закич. Резко үзгәрә, әйме теге. Чыкмассыз ба? Онда сезне чакыралар. Прикольно. То есть син концертлар оештыру белән, күптәннән оештырасың син концертларны вообще ул өлкәдә күптән эшлисеңме? Ул өлкәдә күптән дип әйтә алмыйм. Бер 3нче ел гына киткәндер, әмма дә ләкин ничектер беләсеңме? Ул өлкә шул кадәр якын, шул кадәр барлык кешеләр анда ничектер үзебездеке дигәндәй. Шуңа күрә как будто бы күптәннән дип тоелады. Менә шулайрак дип җавап кайтарам мин сезгә. Ну и давай сходу. Кем самый капризный артист? Татар эстрадасында.
Башкортныкында түгел инде. Бар теге башкорт эстрадасында дисәң теге. Смело әйтергә була. Юк, давай татар эстрадасыннан. Самый капризный, минемчә, все понемногу. Все понемногу... Мин алай әйтер дип уйлаган идем. Чөнки Теге кемнедер... не политкорректно. Кемнедер выделять итеп, Эшлисе бар бит әле. дип әйтеп, теге әйтеп булмый. Эшлисе бар. Иң каприз. Минемчә, белмим, татар эстрадасында гомумән ничектер капризный дигән әйбер аларда юк. Бар күберәк ничек менә аны матуррак әйтергә менә эфирда. Үзләрен әллә кемгә куеп, ярымы? Да. Артистлар бар. Бар гади шундый Рамил Закиров шикелле артистлар. Кашан сүгенә башлады. Тебе сүгенә? А что такого? Син нәрсә можно тормышта это сүгенмисең, что ли? Если Бу немного... бит ТНВ-га бармый. И аннан соң без свободный илдә яшибез. Әни караса. Әни караса әйтерсең, ул мин түгел, монтаж, это фотомонтаж диярсең. Мен кичкенә чакта уялайм теге. Җырлар тыңлыйсың бит машинадан да бер сүгенеп алдылар, как будто үзем сүгендем. Да. Куянда үземә сүгенергә монда. Красный плесень кассетасын топсалар. А берәр казуслы хәлләр, кызык. Ой, бик күп. Давай берәр. Һәм ул гел ничектер ни аркасында ул теге спиртлы эчемлек аркасында була инде ул әлбәттә. Шун мәгънәсендә мин артистлар турында уйлыйдырым. Алар тормышта яхшы, кайберләре турында яхшы дип уйлыйдырым. Теге но якынрак танышкач, якынрак алар белән булгач, аңлый башлыйсың. Балар да кеше икән, буларның да начар сыйфатлары бар икән дип. Син теге атар кушына Сәхнәдә булган артист һәм сәхнә артында булган артист төрле кешеләр булгалый. Төрле кешеләр. Күбесе түгел, әмма ләкин берничәсе бар. Концерт оештыру өлкәсенә, эстрада өлкәсенә ничек ләктең? Башында әйтеп киткән идек инде, КВН белән шөгыльләндек бит инде. Бик күп ничектер КВНнан, КВН аркылы эләктем мин Барс Медиа. Ярыймы аны? Борис Медиев. Барс Медиага эләктем мин Headhunter аша. Бар бит инде Headhunter. На самом деле все произошло очень быстро. Headhunter'га кирдем, килеп чыкты шушы вакансия. Бардым. Һәм анда утырадыр теге совещание түгел, нәрсә ул? Собеседование. Бергә КВН уйнаган егетләр, кемгә каршы, кемдер бер команда булдык без. И все, уже собеседование дигән әйбер булмады уже. Просто әйдә эшлибез. 14 гыйнвар хәтерлим иде. Мин собеседование килдем. 18 гыйнвар уже беренче концертка чыгып киттек без. Чыгып киттек инде Казанда 12 концерт. Чыгып киттем бит инде. Чыгып киттем, Иң ерак җиргә кая бардыгыз? Иң ерак җир Себер яклары инде. Себер, Нефтеюганск, Тюмень гамны. Тюмендер или Нефтеюганск ерагракмы? Тамаша ничеганда? Себер татарлары ничеганда? Беләсеңме, гомумән алганда мин шундый теге закономерность дип әйтим инде үземә ничектер билгеләп куйдым. Казаннан ераграк барган сайын халык теге әйбәтрәк ничектер Татарны күбрәк ярата. Татарны җылырак кабул итә артистны, гомумән вообще кешеләрне, килгән кунакларны. Ничектер мин әйтмим теге Казаннар начар дип. Әмма ләкин әйтәм шуны, сын Казаннар җитте концертка килергә теге нигә шикелле, театрга шикелле менә әйдәгез безне удивляйте дигән шикелле. Килегез просто. Рәхәт алып. Ату киләләр юк торалар теге. Давай, удивляйте дигән шикелле. Да, инде ул миңа кажется бит инде барыбер нидән тора теге. Казан бит зур шәһәр, монда постоянно ниндидер концерт происходит, да. Концертлар, театрлар, монда кеше уже нирәк карый. И артистлар арасында да бар бит ул шундый нәрсә, типа Казан концертына прям, әзерләнергә кирәк прям полноценный, потому что, Казан зрителен надо удивлять, надо... Ләкин мин сиңа шуны әйтәм,
хәзер мода түгел инде, ниндер тенденция барлыкка килде. Наоборот, Да? проще уже надо. Менә күптән түгел генә әле Альберт Валиуллин артистында концертларында эшләгән идем. Һәм аның концертларында экраннар хәтта теге не задействованы. Вообще экран даже куймый ул кеше. Ул просто чыга һәм җырлый. Понятно, бар музыкантлары, баянчылары, неләре, биючеләре юк. Кеше чыга җырлый. Всё, менә моң дигән әйбер. Шул мәгънәсендә ул безнең татар сүзебез шундый моң. Ул теге тәрҗемә ителми. Шул мәгънәсендә кеше чыга, җырлый и на ура инде менә. Халыкка керә, әле тем более Альберт та үзе шундый секс-символ дип атадым инде мин аны үземчә. Мен айтам, бу тенденция буенча мен дальше пошел. Мен не то, что экраннар неләр, мен вообще куймыйм концертны просто. Вот, үрнәк ал. Моң. Гүзәл Уразова, ул килә. Әзерлән. Ой, прикольно. И получается, син КВНнан менә шунда концерт өлкәсенә эләктең дәйме? И вот мега кажется, вообще несовместимые әйберләр. Типа концерт и спорт. Или наоборот совместимыми. Ну, то есть, ну, как бы, ике өлкәдә эшлисең, икенче синең стезя деймсең инде, Бу бит инде направление. организация событий кебек карарга кирәк. Күбрәк мен теге дөрес әйтеп китмәмендер. КВНның соңгы елларны мен теге уенчы буларак түгел идем, именно оештыручы буларак идем. Шул Гайда Шаяртның уенында башкарма уже башкарма җитәкчесе идем инде, исполнительный директор дигәндәй. Шуңа күрә уже анда җыя башладым үземнең тәҗрибәне шушы оештыру мәсьәләләрендә инде. Юк, мен әле КВН буенча спортка А килгәндә, вот спорт буенча. спорт гомумән егетләр Хантер. юк, Headhunter ул вакытларда юк иде әле. Спорт минем өчен инде ул бәләкәй чактан мин бит хоккей белән шөгыльләнә идем. Үзем уйныйдыр, мин чалы егете, мин чалда хоккей уйныйдыр. Миндә иҗат дигән нәрсә гомумән юк иде. Мин менә 7 яшемдә килдем спортка, мин җырлау дигән. Хоккейда уйнадыңмы? Хоккейда. О, ничего себе. Хоккейчылны 95 командасында мин шунда башлаган идем. Мин шунда хоккей уйный башлаган идем. Аннан соң мин Соба районына Түбән Шутсы авылына күчендем. Мин Килмешәк Соба районында. Да? Это знаешь как? Авылга күчтең? Авылга, шәһәр малае авылга күчте. Ничего себе. Шуннан башланды бит. Бу бит обратная история обычно. Шуннан башланды бит инде ул миниатюралар. Үз алдыгызга китерегез, шәһәр малае беренче тапкыр авылда. И вот шалкан чыгадыр, шул мин бит инде. Что был, кстати, шалкан бит? Танышмадыгы шалкан. Әле, ансы стезя бит. Аны киләсе подкастта күрербез. Келесі серияда. Хамзин Илдарны белмисең? Хамзин Илдар 94-нче елга, аны бик яхшы беләм. Рафаэль Насибуллинны. Рафаэль Насибуллин, Илдар, да, Раф, привет, Илдарик, привет. Безне бары карамый. Бары карамый, привет. Это надо делать всегда на камеру. Алар 94-нче елгы малайлар. 1095. Безнең һәрбер ел теге бүленгән иде. Һәм ләкин без бер лидовыйда шулай бергәләшәдерик, күренәдерик, күрешәдерик Ни дигәндәй. өчен хоккей? Ни өчен хоккей? Чөнки мин таза малай. Үзегез хәзер дә күрәсез. Гомер буе мин Бәдәм. рәхмәт. Вот таза малай булгач, ничектер төрле да. Нәрсә турында сөйләшәбез. Ну вот, крупный син. Мин крупный. Шуңа күрә хоккейны сайладым. Шуңа күрә мин хоккейны сайладым. И все. Очень логично, да? Очень И все. логично. И бетте шуны белән. Юк иде, белмим. Типа сумо юк иде. Шалыда сумо юк иде. Шуңа күрә мин воротага басарга булдым. Көрәш Мин ни бит анда. воротар. Мин бит воротар. Хоккейда мин воротар, мин теге лек футболда теге дворда уйныйсың мин инде тоже гел воротуда инде әлбәттә инде шул. Ну вы понимаете, о чем я. Алдыйсыз. Да, теге 11 бала җыелганда теге бүлешәләр бит. Именно соңгысы бала яра сезнең уйнасыз. Юк, безгә кирәк түгел, давай безгә су була. Просто И бит шул составта объявлять того, что идем. топ теге балалар бакчасына киткәндә сиянең артыннан бара.
Откуда вы все знаете про... Вы готовы? Пора әзірленгендер бұлар. Әйе, подкастқа әзірленгендер. Молодцы, молодцы. Шухри-мухри түгел. Әйе, мына шуннан ничектер хоккейға кіріп киттім да, егітлер. Матур гына ойнадым, сабаға көштім. Сабада да хоккей давам етті мен ойнауымны, әйе. Аннары алып киттілер мені әлмәткә. Ана ауылдан үші әлмәтке күшті. Әйе, әлмәткә бір ел яшадым. Уже Һәм гастроль башланган уже. әлмәттә минем хоккей профессионал теге рәвештә кызганычка каршы бетте. Һәм мин Они үшін бітті. дәрсен әйтимме? Давай. Өзегез беләсез, спорт акчаны ярата, А, тем более профессиональ спорт. Тупо сорадылар акча. Мин гади малай, Мен гади. думаю, бірге Ойлады. өзіңіз білесіз спортны. Мен просто ше башладым. Мен, кстати, тоже шла не Мен ше башладым. Ша башладым мен мына как раз таки әлбәттән кайткач КВНга кіріп кеткәч. Вот. Анда инде икенче. Менә шунда мин икенче дөнья Менә ачтым шул үзем өчен. акчаны жиеп, Әйе. хоккейға барасы еді бит. Ну реально. Әйе. Ставкалар куя башладым. Ну то есть сен имеешь в виду типа ойнар үшін ақша сұрадылар? Әйе, дәвам итер өчен, наша команда уйнар өчен. А мен Менә думал, шундый- вообще в принципе хоккей нетәләр бит инде ул бик шығымлы типа акча күп нит анда экипировкалар ниләр бөтенесе Да, шундый. да, Ну, шундый. Ансыз хоккейға сүздә, бармыйлар да. ансыз сүздә юк. Әйе, бик шығымлы, шын мәгънәсендә очень дорогой вид спорта. Шуңа күрә уйныйсың килә икән. Акчаңны әзерлә. Хоккейда шулай. Вообще ул спорт дөньясы ул отдельный вообще отдельный политика. А нинди спорт иң менә жүнле. Ну, акча мәсьәләсендә. Пинг-понг. Шахматтар менә минемчә. Ул шахматларда кыйммәт торадыр әле. Білмеймін менә хәзер нинди. Менә миннән алыгыз, мин арзанласа. Плавание, Мен бір тапқыр Yüzü. бір абзыйны Бабакарда алған едім. Аның баласы зур теннис белән шөгыльләнә. Менә ул вообще. Вообще. Он такой, ну, oyuna где-то 600 мең китә. Это аренда корт, аренда тренера персонального. И ул уже көненә где-то 8-6 сәгать тренируется. Сәгате где-то 2-3 мең тренерның. Бу уже тәҗрибәле. Ул юношескийда икенче урын Рәсәйдә. Ну, то есть уже на профессиональном уровне. И он говорит, когда меня Рәсәй командасына эләккәч, уже алар спонсировать итә башлады. Хәзер уже говорит җиңелрәк. Менә мин тыңлап торам да. Мен дә шулай әйтмәкче, ни өчен Блаблакарда йөрисең ойына? Вот А, ул мин машина- шуңа күрә тыңлап торам да, как Машина- будто бы бу мужикны әз генә бик нык түгелмесең. Әйе, каядыр 600 мең түгел, может 60 меңдер Нет, он бәлки. просто экономит очень сильно. Очень, ну 600 мең түләгәч айына экономить итәсең инде. Блаблакар өчен. Экономить итәсең инде, әйе. Брат, менә мин сиңа история сөйләдем подкаст өчен. Мин сиңа түләп тормыйм инде, яме, брат. Шулай дип чыгып киткәндер әле машаңмы? Yok, мен беләм, большой теннис вообще нык чыгылмай бер. Но әгәр дә ниндидер уңышка ирешәсең икән, то есть, ну вот разрядлар алып, әгәр дә син чемпионатларга йөри башлыйсың, анда и выигрышлар уже тоже. Ну И да. причем аның улын бүтән сборныйлар үзләренә чакыра. Испания чакырган. Типа, әйдә безнең өчен уйна. Да. Синең гаиләң белән безне Испанияга чакырабыз. Бездә, пожалуйста, монда уйна. Аннары безнең өчен уйнаячаксың. Всё, Испания флагында. Без барысын да түләячәкбез. Шулай юниорларны үзләренә менә шулай чакыралар. Вот, шул. Китмәгән. Осын хоккейда да шулай бит инде тоже. Бала үсә, теге НХЛдан, Америкадан дип әйтик, скаутлар килә, күрә балаңны. И 14-15 яшендә уже алып китәләр тегендә. Әти әниләр ягыннан караганда, менә мәсәлән, минем улым футбол уйный. Әйе. Һәм аның профессиональ уйнаучы буласы килә. Ул бит әти-әниләрдән дә тора. Менә анарга ничә? 9 яшь тулгач, 9-10 яшь булгач, аны берәр спорт мәктәбенә бирергә кирәк. Ул анда уже по специальной программе теге дәресләр уже булай. Кирәкме уже? Дәрес? Да. И тренировка. Да. Әйе. И 3-4 тренировка көненә. Сүздә юк, кыскартыла. Но минемчә, мин шулай уйлыйм, әти-әнидән иң мөһиме кирәк мотивация. Мотивация бирү балага. Менә әгәр дә әти-әни күбрәк мотивация бирә икән,
тренировочный процесс вақытына кірмей. Теге мотивация. Ну, кімде нешік? Біз былай өстік, и меніңше бик нормаль болды әлі, міне, Аллаға шүкір. Профессионал хоккеист міне. Міне, До поры до времени. шуңа көре 16 yaşımda КВНға Просто, кеттім. да. Yok, на самом деле... Просто он яшек Наиль такой, а ты, мен бит, понимаешь, мен бит хәзер уже сеңа киридә бирә алам мотивация. Мен нәрсәне ул, менә шуны сөйләшмәкче мен, вот син әйттең дә ХК жылында уйнадым дип. А вот анда вообще перспективалар бармысың балалар өчен? Анда менә скаутлар киләләрмесең? Ну типа шул даже ладно НХЛ түгел, а вот КХЛдан типа ЦСКАдан. Әлбәттә аңлатам. Кара, балалар уйный теге первенстволарда дип әйтик. Или анда бар менә ЮХЛ, юниорская хоккейный лигалар, шунда уйный. Бәргәләнә. Дә ләкин анда бит аннан тыш бар бит әле безнең МХЛ, молодежный хоккейный лига. 21 яшькә кадәр уйныйлар анда егетләр. Әле бар тагын безнең КХЛга кадәр всероссийская хоккейный лига, анда уже чынлап мужиклар уйный. Һәм әлбәттә, менә шушы КХЛ, ВХЛ, МХЛлар карый, кем анда капкада ничек торганын, кем анда ничек голлар кертә, паслар бирә, тегесе монсын. И һәм һәрбер скаут карый менә үзенең командасы. Шалыга килгәндә, Шалыда хәзерге вакытта Челны дигән команда уйный шул всероссийский хоккейный лигада. Как раз таки шуңа күрә мотивация бик көчле, чөнки сине барыбер балалар бала булганда әле син менә шушы командага эләгә аласың. Анда уже үзеңне күрсәтеп, кем белгән. Шул ук анда якын тирәдә Нижнекамск, нефтехимик. Шул ук Әлмәт, нефтяник. Или инде әлбәттә инде безнең. Но Барыс. фамилиясын, конечно, хәтерләмим, но, по-моему, Түбән Кама егете НХЛны җиңгән инде. НХЛны җиңмәде, ул Наил Якупов турында әйтәсеңдер син. Белмим. НХЛны җиңде, Кубок Стэнли алды дисең. Алайса ул Михаил Сергачев. Да. Тампа Бэй командасына да Нижнекамский егете. Гади Нижнекамский егете, Нижнекамскийда, Түбән Камада туган, үскән, шунда хоккей уйный башлаган егет. Кубок Стэнли. Ике тапкыр Кубок Стэнли алды ул уже. Әйдәгез әз генә НХЛ турында, вот мин не совсем теге беләм, НХЛ, ну мин беләм, что по-моему, анда подход отличается, ну теге КХЛ белән НХЛның ничек алар выкупают анда, ничек зарплаталар түлиләр и вообще в принципе типа уенчыны ала икән, алар вот например сине алды ниндер команда, и алар могут вообще сине чыгармаска, но синең зарплатаң бара, и в какой-то момент алар могут сказать типа сау бул. Yok, biz сине арендага берәбез. И син можешь бүтән командада типа синең интересларың типа вообще не учитывать. Вообще не учитывать. А Россияда, по-моему, немножко по-другому. То есть без твоего синең теге ризалыгың булмыйча сине бүтән командага бирә алмыйлардыр шикелле. Ансы күп әйбер менә шундый нечкәлекләр дип әйтгәнме, агенттан тора. Һәрбер хоккейчының бар үзенең агенты теге, администратор шикелле. Чем продюсер дип әйтергә, хоккейда тоже. Начар хоккейистларның әтиәннәре. Ну, да. Һәрбер агент тези шушы клуб белән контракт. Анда һәрбер контракт ул теге единый түгел, ул именно личный. Кемнеңдер анда язылган инде һәрбер контрактта. Менә шушы минем хоккеистымны менә шушы командаларга ярамый. Обмен ясыйсыз икән, менә шушы командаларга ярамый. Анда прям список мәсәлән язылган. Бар шундай очраклар шул контрактларда. Футболда бар бит ниндидер типа отступные. Бар. Ну, грубо говоря, у них команда, и мин сине хочу выкупить, и у команды это ниндидер синең зарплатаң, менә синең мин сиңа биргән. А хоккейда бармы ди? Хоккейда анда юк. Әйбер, анда полностью. Анда могут, если вот, как сказать, избавиться хотят от игрока, прям, ну, менә туйдырды ул аларны, все, менә. Ну, бармый ул анын уйыны, менә шушы команда. Алар выкупают анын контрагын и выставляют на драфт отказов. Дигән әйбер бар, драфт отказов, отказываемся от игрока. Бер көн эчендә, 24 саат эчендә шушы уенчыны алмасалар, икенче клублар. Ул просто шүплеккә китә. Ну шүплеккә китмейді. Свободный агент. Свободный агент шикелле була и эзли башлый үзе уже үзенә команда зарплатны төшерә нитә. Но обычно уже НХЛда не закрепляется он уже. Либо АХЛга китә, аларда тоже пониже лига бар, либо кайта безгә Россиягә.
Контракт дегенде қызыклы мәгълүмат әйтейін. Ну, мен хоккей турында түгел, футбол турында беләм. Әлбәттә. Мәсәлән, монда менә Наил әйтмешли персональ пунктлар бар. Мәсәлән, футболистларны алганда кайберләрнең бар персональ пункт аяк тырнакларын үзләре кисергә рөхсәт ителми. Специальный кеше кисергә. Да, чөнки ул алай травма ала. Нейлмен дигән кешеләр. Барселонада уйнаган Украина футболисты Чигринский бар иде. Вот анарга үзенә тырнак кисергә ярамый. НХЛга эләгеп буламысың вот яшь егетләргә? То есть, ну, типа 15-16 яшьлек егетләр алалар. Әлбәттә, менә аңлатып киткән идем, безнең система ничек эшләгәнен. Шулай ук бар бит әле скаутлар НХЛда. Һәрбер командада бар скаутлар, алар берничә. Бар прям отдельный скауты по европейским игрокам дип атала. Менә мәсәлән, күптән түгел генә Филадельфия Флайерс дигән команда андый статусны дип әйтик, андый полномочия Алекс Дарок дигән тренер эшли башлады. Шул скаут по европейским игрокам. Безнең Россия тренеры, безнең команданы теге Олимпиада җиңдергән тренерыбыз. Ну, атаклы тренер инде, әлбәттә, Алекс Дарок. Акбашта гына бик булып чыкмады. Беренче еллык. Килеп чыкмады. Ну, хәзерге вакытта ул менә шундый скаут, һәм алар килә монда Россиягә или Европа берәр иленә һәм карыйлар ойыннарга, турнирларгамы или обычный менә ойыннарга теге регуляр фильмдагы сымак. Известный скаут сегодня на игре. Он видел твою игру. Менә шуннан чыкты бит инде ул. Юк, онда киноларда да бит шуннан. Бер система бармысың вообще в принципе, то есть или алар любой ойынга килә алалармы? То есть вот просто анда уйныйды хакачылны белән тракторист берәр нинди анда теге коядыр. Килә ала да. Сон шундый менә тракторист дигән үзенчә командаларда бар бит менә яңа шул теге Овечкиннар, Малкиннар дип әйтик инде, менә Бобровскийлар. Менә шундый командалар, аларның менә эшләре шул. Табырга менә ниндер авылда мәсәлән дип әйтик, шундый уенчыны. Алар бар чын мәгънәсендә, алар менә авылларда ниндер теге бәләкәй шәһәрләрдә дип әйтик инде, ул уенчылар бар. Аларны менә табырга гына кирәк һәм теге юл ачып җибәрергә. Шушы хоккей дөньясына дип әйтик. Сидни Кросби. Син просто исем, фамилия әйттең. Сидни Кросби. Капитан команды Питтсбург. Пингвинс. Сценарий егет. Нинди ойын ойнайбыз без монда? Давай разгоним, кем безнең татар эстрадасында нинди команда булыр иде. Кем воротада ни өчен, кем Ну, менә уже әйтә башладык инде. Винари Селегет һәм Вадим Захаров. Так. Ике вратарь менә. Менә дигән ике вратарь. Формада киясе уже. Кайсы заменада утыра? Винари, скорее всего, заменада утыра инде. Нападение да. Минемчә Фирдус Тимаев булырга. Да. Ну, үзегез монда. Бу Фирдус Тимаев ул Александр Радулов шикелле булыр. Шул Энерджайзер, шул команд бата. Пока ул судьялар белән бата килә инде, бездекеләр гол кертә иште. Фланглар бармы анда вообще? Хоккейда фланг. Левый, правый, центральный. Менә центральный буладыр үзен Фирдус Тимаев. Все, ансы по-любому. Там, короче, Фәрит Таишев белән Илдар Хакимов. Левый, правыймы? Ну-ка, ник. Анлат. Миңа да бик кызык булды. Я думал, вы подхватите. Вырезай. Ике каблук типа? Левый, правый. Tamam. Или можно Мунир Ахмаев bir ягында, икенче ягында Ринат Рахматуллин. Кстати, да. Айбат. Чего бирелер? Алар бер пар защита. Ринат Рахматуллин ул судья булыр ди, бар карый торган. Да. Монтаж. Мунир Ахмаев такой нәрсә? Монтаж. Мин әйтеп тордым, монтаж, профессиональ монтаж. Точно понял. Булат Нигматуллин защита булыр ди. Меньше. Ну, как раз подходящий, мощный.
Ну, прикольно. НХЛ, вообще хоккей. Миним үшін бұл дүния бит вообще прям, ну, Сен вообще хоккей қарамайсың, да? зур чемпионатларына ғана. Ну, теге, Ну да. чемпионат мира, НХЛ-ның финалы болса, например, там, и то, теге, ютубта не так, что теге, прямой эфирні күтіп қарайсың. Чемпионат мира дегенде демек қарамай. Чөнки бірінші ел уже чемпионат миралар жоқ біздің. Болғанда, Ну, Болғанда мен тоже Бек қызық. А так прям, не прям Кубок Гагарина, ну, вот, финалны қарадым менде, да. Там. Менә мен Но әгәр дә хәзер сорасагыз, кем уйнады соңгы финалда дип, мин сезгә әйтә алмыйм аны. Мен тоже айта алмаймын. Мен менә плей-офф башлангач, менә Кіші хоккей ярата башлады. әйе. Менә мин аны аңладым. Менә син әйтә башладың, финал булганда Акбарстан. Мин шуны аңладым. Һәрбер теге икенче стадияга үткән сайын Кеше арта. кеше Наил, алло, ничек хәлләр? Бер-ике билет чыкмады. Без син белән бер партада утырган идек, хәтерлисеңме аны еларак? Менә шундый кешеләр барлыкка килә башлый. Әйе. Хоккей ярата башлыйлар гомумән менә вообще. Шулай инде кеше. Бик дә. Акбарс командасына кереп киттек. Син Акбарста уже, типа, син зарплата утырасың син бит инде, нидәк? Шундый Контрактта. То есть Сен так контракт. әйтмәдең, кстати, сорауга. Ничек эләктең сен? Беренчедән шул, ничек эләктең? Аңлатып киткән идем инде. Әйе. Хоккей уйнадым, хоккей белән яшәдем, хоккейны яратам инде мин гомумән бик нык иттереп, бәләкәй чактан ук. Хоккей һәм Альберт Валиуллин. Вот. Кереп киттем КВН дөньясына. КВН инде беләсез үзегез, аңлатып торасым юк. Халыкка аңлатам, ул беренчедән сәхнәдә үзеңне тотышыңны, шул теге ораторское искусство дип әйтәләр бит инде, менә шунда сөйләм, телең ничек эшли, тегесе монсы, шуны шуба. Син ник үзеңә шөкер кылдың. Әйттең бит инде, давай дальше. Шунда өйрәндем сөйләргә дип әйтик инде. Бездә әйтәләр, сөйләргә. Һәм шуннан Акбарска ничектер каяндыр барлыкка килде минем хыялым. Беренче Акбарска лагерьгә. Мин гомумән вообще хотел работать там, вообще быть там где-то внутри этого всего. И ничектер бар иде. Башта черлидершыга. Башта черлидершы булып эшләде. Дип торады, прикинь. Шул миннән соң яптылар, бетерделәр бит черлидершылар. Монда такая фигурка, монда аста теге кичкенә генә кызлар булай тип тора. Иместә булай, Наил булай, бошкалар белән. Булай ишеп була. То есть вообще случайно эләктең? Случайно түгел. Җибәрдем мин теге заявкалар дип әйтик. Яздым прям ВКонтактеда әле хәтерлим бар, ул каядыр перепискалар Акбарска язам. Исәмсез берәү вакансиялар юкмы дип тегесе булса дип шулай мин прям эләгәсем килде. Аннарысын Собада яшәгәндә мин бит анда хоккей дәвам итәдем уйнавымны. Я профессиональ рәвештә түгел, любитель рәвешендә барыбер уйныйдым әле, дәвам итәдем Собада яшәп. И мине безнең тренерыбыз теге барыбер КВНларда йөрисең, туйдырдың син тегесе монсы дип, мине утыртты шунда микрофонга. Микрофонга, и мин шунда теге, ну, шул уенчыларын тәкъдим итә башладым. Голларны объявлять, удалениеларын, шуннан китте әкенделәр. Ул вакытта киләләр Казан судьялары. Казан судьялары тыңлыйлар, о, нинди әйбәт тавыш дип, тегесе монсы әйбәт алып бара. Шулай гел ничектер әйтәләр. Мин буларга гел әйтәм, в Казани скажите за меня, пожалуйста. Гарфилд күзләрен шулай ясыйдырам да. Узында әйтегез минем турнам на шундый егет бар дип, пожалуйста, атып киләсез тәгел. Әйтәсез шулай дип. И китәсез. И китәсез, и всё, и Наил кала. Еще и әйттеләрме Казанда, получается? Получается, барып җитте. Минем хатларым дип әйтик. Так, ул көнне искә төшерик. Шалтырата сиңа Билелетдинов. Шалтыраталар. Дөресен әйткәндә миңа әйттеләр. Җибәрегез, типа, видеогызны ничек эшлисез? Представляете? Прикиньте. Мин җибәрдем станокта эшләп утырганымны. Ты еще нормально. Ну нет, понятно, были, конечно, мысли были, но в эту сторону я не пошел. Хамин җибәрдем. Җибәрдем видеода. Балар карадылар. Шакырдылар. Так. Короче, шакырдылар, и мин беренчесендә бара алмадым. Представляете? Первый год меня позвали, столько лет
Я все как бы пытался теге Мои года, судьялар мои аша, нелер аша, тегелер, булар аша дегендей. Болып шықмады. Тағын бір ел кітерге тура келді. Тағын бір ел. Уже ол елні ертерек Анда нешіктер силәші бір генә балар көн белән. төшеле. Иә, Дикторларны бір генә көн прослушивание. Наиль бай автобустан шыға, именно Татнефть аренаның ишегін ябылған, и там надпись такой, через год. Примерно Ну, бір такой, ашылайрақ И он такой, мен ушанмын, номер 7. И вот и через год бар, да? Через год бардым, и уже Аллаға шүкір чектерімді Нешенче ел болды бұл? Бұл болды 20-ші ел болып шығайынды. Шундан соң ковид башланды бит. Шуңа башланды бит инде. Шуңа башланды бит инде. Байла беблейтте башлагач. А сен команда белән ничектер контактируешме? Булгалы, әйе, теге раздевалкалар. Не мешай дигәннәре бар. Подай мыло дип. Принеси воды дигәннәре бар менә. Мин вообще контактирую. Никакого жидкого мыла. А бит уже считай, уже иредилге бит, шалада бит, тупартыда чауап бердим. Бірсінде Артем Лукаянов отырдық неде Smoky People деген фанатлар білән. Фанатлар жылдық, что ойыннан сын ендір. Ошайбыз, шәбіз дегендей. Келді бұл. Атақлы Артем Лукаянов. И просто, что сидите, да? Сидим. Ладно, сидите, я вам счет закрою, дейді. Серьезно? Да. Шул сөздерден сын істелер просто көбейе башлады. Просто. Солянку. Две. Одну с собой. А yok, том ям еще. Реально yaptı da счетны. Реально yaptı счетны. Прикольно. Ничек Ну болған. да, у меня вот счет раскрытый был. Yok, а ол может быть булай булырга? А ол может быть теге команда оңай итәргә? То есть, ну, типа Акбарсның не? Типа, иди туда сейчас. Фанатларның кайфларын күтәрергә кирәк. Иди, закрой их счет. Мы там тебе перекинем. Менімше... Или ол үзе просто типа как Ол человек. просто шул тирәдә яши, біріншіден. Ол просто келгенде өзі отырып алырға, бізді көрді, онлады да. Я вам счет Я закрою. вам счет закрою, вы меня не видели. Сіз мені көрмедіңіз. Егітлер, қызлар, счетты я вам, давай пока. Қотыңа ғына айтмақ. Прикольно. Ну, хоккеистларның бүтінде футболистларның кебек оқшылары көп бүтінде аларында. Ну, типа, ну, зарплаталар или футболда все-таки күбрәкме? Күбрәк. Футболда күбрәк, хоккейға қарағанда Мы среднестатистическую берем. Допустим, Рубин белән Акбарсны чагыштырган. Рубин белән Акбарсты да чагыштырганда, минемчә, Бер тирә пример. бер тирә примерда, Рубин уйнаучылары белән шул Даку 5,5 миллионов евро дип беләм менә мин. Ә менә хоккейда, ну хоккейда күбрәк в долларах, конечно. Либо вообще в рублях уж, безнең КХЛда. Но тут уже в зависимости от уровня игрока, шулық, мәсәлән, Радулов дип әйтик, опять, или шулық Шипачевлар, алар әлбәттә инде в рублях 100-ге таба баралар, ну 100 миллион, или менә кайтты... Еллык нине әйтәсең син? Бер еллык зарплатын. СКАга кайтты инде атаклы Евгений Кузнецов Вашингтоннан. Анын бек қызык, кстати, әйбер. Потолок зарплат деген әйбер бар КХЛда. Типа Который больше не должен должен превышать. Зарплатная У ведомость. всех зарплатная ведомость не должна превышать 900 миллионов рублей. Почти миллиард. И была 850 ничек эшлей. Кузнецовныкы. Yok, Кузнецовныкы 92 миллион. Номері болғаш, 92. Һәм қалған ақшалар, ол бонуслар. Мен шо ясыйлар әлі. Бонус за красивые глазки. Бонус, конверт, Да. демек. За поглаженную форму. Шондай нелерде бар. Прикольно. То есть, Потолокка кірір үшін, мына шолай шейлер. Зарплатаны кішірейтелер де. А так Бонус 900 и бонус. миллион. Былай потолок зарплат 900. Былай... В год. yo, ол бір кішіге Yok, түгел бит анын инде, 900 командаға. миллион түгел, анын ол за Или ол все бір 4 кішіге года ме? может заработать, неше дейділерсің, 550 дейділерсің миллион. Но если он все условия по контракту выполнит.
Анда тоже. Это он должен 4 года кубок выиграть. Онда тоже условиялар языла, что ли? бар, Типа, да. там 100 гол кіртірге тиеш. Ну да, топ-3 бомбардиров попасть, выиграть там кубок, какие-то ничего себе, индивидуальные вот это награды. получается Только после этого ты челлендж. бонусы, ну, а то уйнамы башли ведь. Ну да. Типа мотивация. такая Мотивация, своеобразная, вот да? сиңа мотивация. Менә син 20 гол кірттің, менә 20 миллион сиңа. Менә син 15 пас бирдің сезонына, менә сиңа 15 миллион. Да. Бу бәяләр һавадан алынган дөрес түгел бу есе что. Да. Акбарсның битинде ул бит получается команда это целая индустрия. То есть ул битинде көп кеше представляет, что ну типа Акбарс это шул, менә. Нича состав анда, типа, нича игрок. Имеешь в виду административный состав? Прям, Нет, или вообще, чисто ну типа, игрок Куб Кеше- да, Куб Кеше представляет, что это вот 3 состава по 5 человек там и вратарьлар там. Ну, еще штук. в заявке обычно 23? Нет, ну 23 это на полная заявка Ага. вообще, а на игру именно получается 16 полевых плюс 2 этих и плюс 2, ну 20 человек. Егерме кеше. Вот, игрок меня Кеше. тасым келя Куб Кеше уйли, что это, ну, типа, вот тренер и игроки. А ведь если в целом Вот взять... тренерлардан тыш бу уйынчылар гына. А е- Ике вратарь, защитниклар һәм Мгм. нападение. Вот, а в целом алганда команда, это же прям, ну, как предприятие. Әлбәттә, Типа, анда әлбәттә. пиар-отдел бар, анда бар Конечно. ниндидер теге Конечно. мерч ясый торган чуваклар, анда Маркетинглар, объявлять торган кешеләр. тегеләр булар. Әйе. Юк, сүздә юк. Шын мәгънәсендә бу бит инде Акбарс по-другому бит инде ул Татнефть. Мгм. Татнефтькә караган. Һәрбер команданың шундый ние бар, да? То есть И спонсорский тагын ниндидер әйтергә кирәк, предприятие. Татнефть ул бит Акбарсны гына спонсор итми, ул спонсор итә бөтен системаны. Менә бит безнең Акбарстан тыш бар бит шулай Всероссийский хоккейный лигада уйный торган Барс командасы, мәсәлән. Мгм. Менә сиңа тагын бер ничә кеше анда тоже. Аннарысын Армейцевста бар хоккейный клуб. вот Әлмәт Всероссийский хоккейный прошлогодний чемпионнар. Әлмәт менә сиңа тагын бер ничә кеше. Аннарысын МХЛда уйный безнең Ирбис дигән команда, молодежка. Мин аны заправка гына беләм. Аннан тыш әле бар ЮХЛ шул юношеский хоккейный лигада теге елны чемпионнар булды. Хайваннар исән белән. Монда Барс, менә монда Әйе, бездә, Ирбис. кстати, да. Да, монда менә. Керпе. Юк, Керпе. Прикинь команда. Это Кирпекей. Керпекей. Синең зарплатаң күпме? Уенга 6000. 6000 түләр уен өчен. Нормально. Бер уен 6000 мин. Айына айына? күпме? Уен. Бер уен. Ике булганда инде юбилей. Ну, ике булганда бонустар бирәләр инде. Он уен, да? Акбарсның гына, если брать Акбарс, 8-6, 8 уен. Ләкин аларга кирәк, мин бит әле аннан тыш менә әйтеп киткәнем. Барс, Ирбис, әле анда да эшлибез. Шуңа күрә җыелар. Нормально капает инде. Нормально капает инде. Футбол дисем, әле бу елда футболга чакырдылар бит әле мин. Футболда да Сокол дигән команда ишеткән. Аны саталар я, по-моему. Аны Нидә? бу бик кызык Авитода. команда. Бу Авитода сатылган команда. Прикинь. Мин ул списокта идем, причем сезон башында все нормально иде. То есть син уже анда идең ул Авитода сатылганда. Ул команда. Да, я уже. В описании у нас диктор от Барс. Поэтому плюс 500 тысяч. Yok Цена. инде. Не, yok, мен айтасым келә, типа, это мин уйлаганым, это типа пиар-ход тип. Это, ну, выглядело как, ну, если это пиар-ход, это крутой пиар-ход. Если это не пиар-ход, ну, то команданың реально авыр булган эшләре. Бу пиар-ход түгел, әмма дә ләкин очень сильно сработало. Да? Шын мәгънәсендә, Авитога аларны чыгарып, бөтен дөнья белде моны. Һәм хәзер сатып алган президент клубы дип әйтик. Мин менә шуннан гына күрдем ди, аңладым ди. Шундай футбол командасы бар икән. Сатып алыйм әле ди. Мана өчен теге. Анда бит әле объявление язылган теге. Форма включена, все отдадим, типа, шундай теге. Просто прям объявление, типа, продается футбольная команда. Анда что-то 5500 емесен, 5 миллионов 500 рублей. 5300. 5300, типа. 5 миллионов 300. Играет в какой-то лиге, там что-то такое. Полностью укомплектованное. Как будто бы же тегермешлер соткан. Прикинь. Обычный теге, как будто бы вещь. Бизнес-план сразу. Кружка соткан. Но ведь анда спортта, ведь, ну, хоккейда тоже шулайдер, наверное, типа вот,
лига үскән сайын, ну, условно говоря, там, ЮХЛда ниндидер определенный бюджет булырга тиеш командада, а КХЛда анда уж прям, Әлбәттә. извините. Һәрбер сезон алдыннан һәрбер команда КХЛда специально регламент буенча үтәләр нәрсәләр. Там вместимость залы. Ну, так, там арены, Уникс. да? Должно быть не меньше, насколько я сейчас знаю, 5500. Если синда меньше икән, извини, бу сезонда син уйнамыйсың. Татнефть-аренада ничә? Әйе. Татнефть-аренада хәзерге вакытта безнең 7990 урын официально. Ну, 8000-гә ярый. Тутырырга. Бирәкай. Синең янга бер-ике кешене утыртырга була. Итак, Так, гол забил, так ике кыз белән утыра. моторын туктале. Шайбу забросил. Бу егет Глор. Беләсеңме нәрсә ул Глор? Нәрсә ул Глор? Менә безнең шәһәрдә бар Рубин, бар Акбарс, бар волейбольный клуб Зенит, әйме? Алар менә уйныйлар, яшиләр, әйме? Син аның турында белмисең. Ә менә алар җиңгәч, син менә тотынасың. Әйе. Акбарс үзе безнеке. Ну, да, ми бит аны не скрываю уж. С детства за Рубин, менә теге выражение бар бит инде, с детства. Теге җиңгәч кенә әйтәләр. Глор менә шул инде егет, теге. Алай ук бик каты җан атмый ул. Но җиңгәч прям бөтен. Тогда мен тоже Глор булып чыгам. Мин тоже Глор инде. Да, всем Глор. Өч Глор утырган ди. Әйдә, зарплатлар турында тагын сөйләшик әле. Акча турында. Акбарс клубында вот син беләсеңме вообще кемнең иң күп микән акча алучы? Иң кыйбатлы хәзерге вакытта Акбарс командасында Дмитрий Яшкин, безнең капитаныбыз бу елдан. Дмитрий Яшкин 90 миллион бонуссыз. Важное Әлбәттә. уточнение. Әйе. 90 миллион сум акча в рублях шит. Елына. Елына. И налог Һәм чаннан түләйтә. тагын зарплатлар дигәндә НХЛ турында менә син бик күп сорау бирәсең. Туры әйтәм сразу. КХЛ белән чагыштырганда НХЛда күбрәк түлиләр. Ләкин нәрсә өчен түлиләр? Менә сезгә сорау. Ничек дип уйлыйсыз егетләр? Ну то что вот Нишләп НХЛда күбрәк? Чөнки матчлар күбрәк. Интересно, но нет дигәндәй. 108 матч, по-моему, да? 82. Аларда 82 Ну, плюс плей-офф Ну әлбәттә. да. Шо. Мин буларны вообще куям беләм. Белмим. Вообще. Әйе. Хоккей Мин- карамый мин- торган кеше. ну, мин думаю, что может быть шул теге ирекне кискән өчендер. То, что ты не можешь сам решать теге койсы командага. А бездә андый нәрсә бармы соң? Мин, кстати, Какие-то теге дополнительные аңламадым. пункты, бәлки. Юк. Маркетинговые еще. Күбрәк түлиләр, чөнки анда долларлар. Анда билет Да, долларлар, понятно. билет бәясе күбрәк тора. Юк. Яра әйт инде. Налоглар егетләр. То есть, а анда күпме? Ничә процент Анда микән? 48 ялгышмасам. Яртысы получается. Яртысы. Шуңа görə син 2 миллион сиңа зарплат бирделәр. Син 1 миллионың китә. Грубо говоря. А бездә күпме түлиләр? Бездә шул үдеш. Прикинь, Шуңа разница. görə бездә 960 мең. 960 мең. 1 миллион да 40 Менә мең. үзенә зарплатлар. алып. Тиз. Темасы буенча менә. Шулайрак. Получается, ну, Очень дорого получается. вообще... Получается, Бигрәк не күп тем акча занимаюсь. Ну, я вот про это и говорил инде. Шуны әйткәнем бит, мен әйтәм, ник җырга киттем микән соң инде мин? Бәләкәй чакта Спорт бит ул беләсеңме, ул бит барысының да килеп чыкмый. Күпме менә танышлар бар. Футбол белән шөгыльләнгән бөтенесенең дә теге травма, колено, тагын да Әйе. газапланалар менә. Шуңа күрә профессиональ хоккейда шулай дип әйтәләр. Менә шушы уенчы менә ничә ел уйнап шул эшләгән акчасын аннары сон үзенең здоровьесын атыра инде. И Аны профессиональный хәтта менә спорт- хәтерлим, китапта укыдым, бер Третьяк язган иде. Безнең атаклы вратарыбыз Третьяк менә шын мәгънәсендә ди, менә Владислав. уенчылар күп, Владислав Александр Третьяк әйткән иде, шул китапта язылган иде, менә күпме уйный уенчы, күпме акча эшли, ул акча аннары менә үзенең здоровьесына китә. Бу бит инде Шурда. получается, менә бу Акбарсның уенчылары бөтенесе дә сезон вакытында Казанда яши бит инде. Әлбәттә. А алар Әлбәттә. акчасын ничек туздыра микән соң?
Аларның хатыннары бар. Хотыннары туздыра. Әлбәттә. Ну, бәлки бизнестер инде. Күбесеннән Аннары хоккей белән бетергәч бит алар нәрсәләр яшәргә тиеш. ансы бер шуңа күрә күп хоккеистлардан бар нанимать итәләр алар финансовый директор. Ну, типа управляющий. Финансовый ассистент дип аталайды ул. Ул менә шул НХЛдан практикада, кстати, килде безгә дә ул. Чөнки үзегез аңлыйсыз, хоккеист кеше особенно теге әле яшь 17 яшьтә. бәләкәй, менә миллионлык контракт бирәләр. Мәсәлән, кулына самый бәләкәй янды да. Менә алар Менә. Алар бит ул акчаны Феррари алам. сразу нәрсәдер. Шуңа күрә күп кеше әйтәнисе ул малайларның шөгыльләнә ул эш белән. Феррари әйтсен алар. Ул миллион Феррари алам. Кызыл кожаный, монда ортында Феррари дип язылган. Юк, улым, сиңа ман кадәр акча ярамый дип әйтәләр башта әле теге. Ярамый, всё, без үзебез синең акчаны карыйбыз. Ишекне ябалар да гына. Ирем, Феррари алабыз дип. Сен бит инде Акбарста эшләгәч, выездной матчларга тоже йөри торгансың. Вакыт булганда бик теләп барам. Син фан секторда Мин фан секторда торам. Теге елны гына барган идек Екатеринбург шәһәренә. И күп фанатлар теге мине белми. Ну, кемсен бу нинди малай йөри бу дәрс. Да. Сен тавышың белән әйтеп күрсәттеңме соң? Аннары мин просто автобуста үз шул Акбарс тавышы белән әйтә башладым да и всё. Бар миннән төшмәде дисәм була инде. Ул WhatsApp'ка күп үз тавышымны котлаулар теге рубрикасы. О, запиши. Тиздән, тиздән минемчә Күкрәкләр анда. беренче елдан соң мин окша эше башлыйм. Запиши. Анда ятерлений була. Менә. Фан секторда вот мен просто неткәнем, кайбер кеше бит вообще прям ширли дисәң дә була менә шул уен белән. Теге Акбарс командасы барлыкка килгәннән бирле ул йөрәктә. Кайберәүләре хәтта теге Акбарс уены булса, эшкә чыкмый, моңа эштә әйтәләр, мы сине увольнять итәбез. Или эшкә чыгасың, или Акбарсга барасың, увольняем. И бу Акбарска барган. Менә шундыйлар бар. Бу чын булган хәл, кстати. Прикинь. Шундыйлар хәтта бар фанатлар, которые прям постоянно выездной ниләргә йөриләр. Әле аларда бик кызык әйбер бар. Менә 68 уен бит инде Акбарстан. Весь сезонга бөтен команданың. Һәм кайсы фанат менә бөтен уеннарга барып килә икән менә. Бөтен 68. Золотой фанат дип атала. Һәм бүләк итәләр. Дәшәдер булса. Золотой фанат. Бу байкасы. Или bilmiyorum, статуэткасы. Yok, просто статус шундый, ну, типа, золотой фанат, который объездил все города, представь. Классно же. Менә эштән куды дигәндә тоже бер хәл. Ниндидер уен, в общем, ниндидер спорт, тоже хоккеймы, футболмы. Там, по-моему, хатын кыз иде. Эштән сорап киткән, типа, чирлим дип. И барган бу матчка. Моны телевизордан күрсәткәннәр. Начальника күргән, эштән куган. И потом клуб узнал про эту историю и как-то поддержал. Пиар сделал, короче, да? Даже социаль шелтерләрдә, по-моему, кемдер уйнаганда фанатские менә шундый группада чыгардылар образец заявления. Типа, прошу освободить меня. Как официальный бланк, да? В связи с тем, что вот это. И подписано директор хоккейного клуба, типа, прошу вас такой-такой-то освободить от работы, потому что ей нужно присутствовать как нашего почетного там болельщика на таком-то ответственном матче. И подписан директор там вот этого спортивного клуба. Мәктәптә әтиәнеңнән записка алып килгән шикелле. Да. Бар бит инде шундый историялар, что типа настоящий фанатлар, алар ниндидер теге агрессив или нитә, вот анда теге карап торасың, ну мин футбол белән чагыштырам инде. Менә Робинның матчларында булганда, алар прям ничектер агрессивно настроены теге, прям күренеп тора, что алар җанаталар, но икенче яктан бүтән команданың җанатары булса, как будто агрессивно настроены. Теге сугышырга мөмкиннәр, что такое. Вот хоккейда бармы андый нәрсә? Ул күбрәк менә футболдан килде, дөрес әйтәсез син. Футболда алар усалрак сүздә. Хоккейда ул только кажется. Менә алар белән үзләре белән аралашкач аңлыйсың. Булар тоже шулай гади кешеләр, үзенең проблемалары белән, үзләренең тормышлары белән дигәндәй
олар шул істе болғанда просто теге фанат анда ну усал болмыйша біріншікте болмай. Эмоция керек. Эмоция керек. Сен бит фанат қына түгел басып тұра тұрған қышқырып, сен өзіңнің командаға жан бересің бит енді. Сен әлбетте бұл хоккей теге жесткий вид спорты болғаш, спорт түрі болғаш, анда керек енді жесткий шулай ук трибуналардан. Хатын қызларда көп жаната. Прям Хатын хоккей. қызлар. Да. Әйе. Менің таныштар арасында да бар, кім міне Акбарс үшін вообще. Суеверие. Диктор ширләсә, Акбар җиңми, например, ну шундый. Диктор ширләсә, әзгене аренда потише будет. Әйе. Юк, синең заменаларың юк шулы? Yok бар инде бар. Былай итеп. Просто А ол замена разогнать просто, пытался. а ол замена просто елы бойы просто кетіп тұрады теге. Иртә белән шалтырата, алло, Наил, сәлем. Хәлләр ничек, ширләмәдеңме? Он такой, юк, ширләмәдем. Ничего, бір елдан соң. Минем вакыт җитә, пока ишек ябык. Әйе. Мәсәлән, тагын бер суеверие. Плей-оффта менә финалга үткән командалар, ике команда ул. Ол бит, алар бит уже чемпионы и Востока, и Запада. Соответственно, Востоку дается свой кубок такой маленький еще до главного кубка. Этим свой кубок. И им нельзя дотрагиваться до этого кубка. Ну, суеверие такое, что нельзя ярамеларга менә шушы кубокка таянырга дип әйтәм. Тотынырга. Тотынырга әлбәттә. Менә шундый әле бар. Суеверие. Тотынсалар нәрсә була? Типа главный кубокны уже оталмыйсың, ну жиналмыйсың инде. Шунысы бар тип. Шундый менә ырым. Дип әйттем бит әле. Әйе, Ырым. Менә ул главный кубок Гагарина. Кубок Гагарина? Әйе. Рәсәйдә Аның белән бар микән берәр шуның белән бәйле? Ну типа җиңдек, Әйе. аннан соң ул обязательно Казанга кайта. Беләсеңме, юк. Тора, фанатлар күрергә тиештер. КХЛда шикелле бар шундый кызыклы вакыйга ул кубок белән. Ул кубок һәрбер команданың һәрбер менә анда бит инде ул кубокка бит әле язылганнар, фамилиялар. И менә шушы исемлектә булган һәрбер уенчы үзенә алып кайта ул кубокны. И анда интернетта карасагыз, кем нәрсә генә эшләми ул кубок белән. Хоккей бит үлмей, ну, в плане хоккей уйнаучылар күп. Каян барлык хоккей алар. Ну, монда безнең әйтеп китим. Татарстан җәмһүриятендә. Әйдә. Син молодец. Иң күп теге боз сарайлары төзелгән. 55 крытый ледовый дворец дип аталган. Ул Рәсәйдә, ну, Мәскәү белән Питерны, Питердан тыш, иң күп площадкалар бездә Татарстанда менә мәсәлән сезгә мәгълүм. Өченче урын получается. Ну, Мәскәү белән Питерны Ярый. Без гел өченче урында. Сез өченче урында, ә без беренчелектә. Соба битәрсез, точно. Ә менә хоккейны уйный башлар өчен нәрсә кирәк? Каян ул мәхәббәт туа? Йөрәктән. Алла сорау булды бу, валла. Нет, просто менә бер малай, допустим, менә Кечкенә генә малай. Шулай дип әйтәм сиңа сразу тогда. Ответный вопрос. Ә ничек алайса футболга мәхәббәт килде? Футболга чөнки анда вообще бер нәрсә дә кирәк түгел. Анда чыктың, монда егетләр уйный. О, можно с вами, все, погнал футбол уйнарга. Переменда, монда бер-ике кагазны менә булай шырнадың да, скотч белән, все, пожалуйста. Хоккейда шулай инде. Менә мин хәтерлим әле 1-нче класста шалда укыганда без просто таяклар аладыр. И класс эчендә уйдыйдыр. Миңа калса, без синең белән просто именно футбол уйнаган кешеләр һәм шуңа күрә без шундыйларны гына күрдек. То есть мин, например, хоккей белән вообще кызыксынмадым. Ну, ул миңа изначально кызык түгел, авыр иде, мин думам, ну, типа шуырга ике тапкыр уйнап карадым гомеремдә, әйме. Теге бездә әле ул дворовый чемпионатлар бар иде. То есть Шоллада теге комплекслар, шунда местный команда җыя да берәр тренер. И уйната инде теге җәй көне футбол, кыш көне хоккей. Мин шу берсендә бардым, аның теге ниндидер экипировкасы да бар, как бы, ну теге синең юк шул коньки, ладно, И мин бер тапкыр анда просто бузга чыгып карадым, мин понимаю, мин не могу просто, мин
Йөри дә белмим конькида, Да, какой там еще уйнарганда. Да, Еще да, клюшка Да, анда как еще тутыра шайба керек. И все, и минем ул бетте мәхәббәт. И все, и шуңа күрә как бы, ну, мин в основном футбол яратучылар өлкәсендә генә йөрдем. Шуңа күрәдер ул. Может быть, ну, алар өлкәсендә алар тоже күп. Шуңа күрә спорт үлмидер дип уйлыйм. Хоккей уйнарга вот мин нәрсә аңладым. Типа, зур теләгең булса гына ниндидер ниләргә ирешергә була. Во-первых, во-вторых, хоккеистларда акча күп, әгәр дә ну, уңышка ирешәсең икән, значит, ну, нормально. Жизнь устроил себе, но башыңны югалта аласың. Шуңа күрә акыл белән яшәргә кирәк. Сиңа рәхмәт шундый информация өчен. Наил, прям ну, кызыклы. Миңа калса бик шәп чыгарылыш булды бүген. Да. Рәхмәт чакырганыгызга, егетләр. Бу мәгълүмати генә түгел, бик кызык подкаст булды минемчә. Мин вообще Нормально, поугарали. Языгыз Көлеп- комментарийларда ничек сезгә шушы чыгарылыш. анда бары язмыйлар. Ә менә хәзер Мин языгыз. язам. Мин обычно. Ә менә хәзер языгыз комментарийлар. Победу одержала команда Паласко! Кубок Стэнли наш.